Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Районда авыл хуҗалыгы ярминкәләре башланды. Үз продукциясен күршеләр дә тәкъдим итте. Бу ярминкәләр үзләренең бакчалары, җирләре булмаган кешегә бик каты яхшы ярдәм итә. Менә әбиләргә, бабайларга шундый яхшы әйбер ул. Туксан кешелек команда эшчәнлегенең нәтиҗәсе. Әлмәттә беренче мюзикл премьерасы булды. Әлмәт тарихында беренче мюзиклны куючылар барлык детальләрендә җиренә җиткереп эшләгәннәр. Һәр хәлдә антракт вакытында үз фикерләре белән уртаклашкан күп санлы тамашачылар шулай ди. Идеядан башлап киноны тамашачыга җиткерүгә кадәр Нефтчеләр башкаласында яңа остахана узды. Кичә алдан күңел әзрәк белән эшләп киткәнемне киткәндә инде күңелем ачылып, уйланып, төрле нәрсәләр уйга килеп, шуның белән киттем. Әлмәттә авыл хуҗалыгы ярминкәләре башланып китте. Ул ияләшкән урында торговый двор сәүдә үзәгендә урнашкан. Бу юлы авыл хуҗалыгы товарларын җитештерүчеләр күрше районнардан да килгән иде. Сүз Рәдифә Нугмановага. Ит, сөт продуктлары, яшелчә, җиләк-җимеш, агач, куак үсентеләре, бал, авыл хуҗалыгы товарларын җитештерүчеләр шәһәр халкын мул ассортимент белән каршы алды. Селина Максимова Рус сәләне авылыннан килгән. Шәхси хуҗалыкларында ул мал-туар, кош-корт асрый, яшелчә үстерә. Артыгын шулай шәһәр халкына тәкъдим итә. Базарга алып килдек яшелчә, бәрәңге, кабак, кабачки, помидор, болгарский перец, сарымсак, кишер, чыгындыр. Бак, кабачки. Бөтенесен үзегез үстердегез. Бөтенесен үзебез үстерәбез үзебезнең бакчада. Чупай авылы умартачысы Гамир Идрисов гелдәгечә бал алып килгән. Умартасы инде шул 30 килога якын бал алдык. Минем умарталар зурлар, бөтенесе 16-лы. Шуның белән умарта балтар биткәне, быел менә 21 баш инде. Олылары. Сату ничек барасың? Әйтергә дә куркам, безнең бал бетте инде, менә монда шәһәргә кушкач кына алып чыктык. Бал айбат бара. Ярминкәдән шәһәр халкы да файдаланып калырга ашыга. Алда озын кыш. Бу ярминкәләр үзләренең бакчалары, җирләре булмаган кешегә бик каты яхшы ярдәм итә. Менә әбиләргә, бабайларга шундый яхшы әйбер ул. Ярминкә ачылу хөрмәтенә район эшчәннәре концерт программасы да әзерләгән иде. Әлмәттә узган авыл хуҗалыгы ярминкәләре һава торышы әйбәт булганда һәр шимбә саен иртәнге 8-дән 12-гә кадәр дәвам итәчәк ди оештыручылар. Әлбәттә инде барлык товарлар да сорауга карап, ихтыяҗга карап тәкъдим ителәчәк. Рәдифә Нугманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районында көзге авыл хуҗалыгы ярминкәләре уза. Мондый чара шәһәрнең Шифа сәүдә үзәге каршында һәм Актүбә бистәсендә һәр атнаның шимбәсендә үткәрелә. Аның чираттагысы өлкәннәр көненә багышланган иде. Бу хакта тулырак мәгълүмат алдагы сюжетта. Кояшлы җылы көннәр дәвам итә. Әбиләр чуагы һәм бүгенге ярминкәгә дә халык шактый чыккан. Сатучылар да, сатып алучылар да күп. Сатып алырга продукцияның да төрлелеге шактый. Менә карап тора, менә бу җимешкә ул Годжи дип язылган. Бик файдалы диләр. Сөйләп китегез әле аның файдалары хакында. Бу ягоды Годжи мин Челябинский питомниктан кайтарткан идем. Хәзер инде ничә еллар җимешен сатам. Шул файдалы дип сахарный диабетчикларга, иммунитетка, для похудения дип әйтәләр инде Кытайлар бит яшь күренә. Шул яратып менә киптерергә можно, аны морозилкада тотсаң да ярый. Теге карлыган вареньесы шикелле учлап ашамыйсың, бәләкәй калак белән генә ашап куясың да, киптергәч әзрәк ашы тәмесе бар, киптергәч ачысы бетә. Шул файдалы дип ашарга инде. Ярминкәдә кооперативлар, крестьян фермерлар
фермер хуҗалыклары, шулай ук шәхси хуҗалыклар үзләре җитештергән продукцияны тәкъдим итәләр. Суган белән килдек. Без үзебез азнакайдан, менә бездән 25 сумнан кышкы саклана торган суган. Зимний сорт дип атала. Бәрәңге алып килдек 35 сумнан, кишер 30 сумнан. Үзебез үстергән бакчада машина белән килдек. Уңышлар ничек булды? Уңышлар бик әйбәт булды. Бәрәңгеләр ишермәде, яхшы. Биредә яшелчә, җиләк җимеш, ите дә, балы да бар. Таллыбүләк хуҗалыгы ярминкәгә бәйрәм рухы белән килгән. Әлеге хуҗалык урып җыю эшләрен районда беренчеләрдән булып төгәлләгән. Менә бүгенге көндә инде өлкәннәр көненә килдек ярмаркага. Инде без бүгенге көндә алып килдек бүген зирно. Монда бар инде арпа, бодай. Инде нәрсә кирәк, инде заказ белән инде барсында алып килә алабыз. Инде барлык әйберләребез дә бар. Солы арышыбыз да бар, борчагыбыз да бар, үлән орлыклары да бар. Менә инде чәй истәлләре алып килдек. Әзерләдек бүгенге көндә өлкәннәрне менә чәй эчердек. Ярминкәгә җыйналган азнакайлыларны шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов, районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы Рамил Исламов сәламләп, мул тормыш, иминлек теләделәр. Шундый ярмаркалар булып торсыннар, үзебезнең шәһәребездә халкыбыз актив катнаша, көтеп ала шу ярмаркаларны. Мәдәният йорты артистлары азнакайлыларга күңелле чыгышларын бүләк иттеләр. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Калабыз тарихында беренче тапкыр мюзикл куелды. Шәһәр турында риваять өстендә безнең шәһәрдәшләребез ел дәвамында эшли. Аның премьерасы тулы залларда узды. Лихие были времена, по лесу лешие бродили. Проект Татнефть Хәйрия фонды тарафынан гамәлгә ашырылды. Мюзиклның сценариен Мәскәү драматургы Ирина Волковая язган. Ул кайчандыр хәзерге Татарстан территориясендә яшәгән халыкларның риваятләре һәм мифологиясе белән илһамланган. Композитор Татнефть Хәйрия фонды музыкаль проектлары һәм Әлмәттәге автор җырлары клубы җитәкчесе Виктор Полупалтинов. Сочинял, наверное, где-то месяц. Көйләрне бер айда яздым. Тема эчендә булганда идеяләр тиз килә. Барганда нидер таптың исә телефонга яздырып куярга була. Аннан инструментта уйнап чыгасың. Они могут прийти тебе даже, когда ты ешь там или гуляешь. Поэтому сейчас вот есть мобильный телефон, очень удобно. Включил на запись и напел просто что-то. Или, допустим, наиграл что-то на инструменте. Музыкаль спектакльнең төп үзенчәлеге аның артистлары. Рольләрдә гади кешеләр, шәһәрнең талантлы эшләре. Мария Синчубова, Данил Султанов, Светлана Малюткина, Станислав Юсупов, Ильвина Галиева, Артур Семиуллин, Евгений Макитрук, Әлмәтеп һәм Мериданс ансамбльләренә югары профессиональ команда ярдәм итә. Алар бергәләп сәхнәдә борынгы төрки риваятләрне җанландырдылар. Меридә халкыбызның яраткан әкият геройлары Аждаһа, Су анасы, Шүрәлесе белән бергә өй иясе һәм бичурасы да бар. Вакыйга борынгы заманда Сой елгасы буенда бара. Җирдә әкият җан ияләре аларның патшасы Бараш исемле Аждаһа. Ул үз җирен бәла казалардан һәм явыз кешеләрдән саклый. Көннәрдән бер көнне бирегә төрки халык кабиләсе күчеп утыра. Алар өй салып төпләнеп яши башлыйлар. Кешеләргә кырын караган җан ияләре арасында каршылык башлана. Борынгы шәһәр турында риваять. Әлеге Әлмәт тарихында беренче мюзиклны куючылар барлык детальләрендә җиренә җиткереп эшләгәннәр. Һәр хәлдә антракт вакытында үз фикерләре белән уртаклашкан күп санлы тамашачылар шулай ди. Я еще даже этих деталей не знаю. Мин барлык нечкәлекләрен белмим, тик миңа барысы да бик ошый. Декорациялар, техник әзерлек барысы да бик шәп. Очень декорации шикарные, технически все здорово. Мюзиклның төп геройлары кечкенәдән бергә үскән Исханбәк белән Зөлфирә. Алар бер-берләренә гашыйк була, әлбәттә инде каршылыкның үзәгендә калып юллары аерыла. Шүрәле тусагында калган сөйгәнен эзләргә егет алына. Каршына очраган Су анасы бичураны җиңеп, ул Зөлфирәне коткара, Аждаһа белән килешү төзеп, сәй буенда туган халкы белән төпләнеп кала. Львиную долю добра и позитивных эмоций. Сезгә була, без игелекле һәм позитив эмоцияләрне ким дигәнне яңа елга кадәр җитешле итеп алдык. Һәм бу алкышлар беркемне дә битараф калдырмагандыр дип уйлыйм. Никого не оставили равнодушным, это точно. То, как сегодня зал принял этот мюзикл. Бүген тамашачыларның әлеге урта хезмәтебезне кабул итүебезнең матур, лаеклы, шәп итеп эшләп чыгуыбызны тагын бер кат дәлилләде. Достойно и просто здорово.
Спектакльнең режиссеры Лилия Нурель, продюсеры Наргиз Самиуллина, рәссамы Давид Мотивасян, вокал юнәлеше белән Екатерина Александрова, бия юнәлеше белән Татарстан Республикасы атказанган мәдәният хезмәткәре Максим Апраксин җитәкчелек итте. Проектның хореографлары Алтын битлек театраль премиясе номинантлары Мария һәм Марсель Нуриевлар, яктылык эффектлары өчен Ольга Акулова җаваплы. Спектакльдә шулай ук зур техник командада катнашты. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмә телекомпаниясе. Киноны ничек төшерәләр? Идеядан башлап әзер продуктны тамашачыга җиткерү өчен нишләргә кирәк? Әлбәттә, иҗат киңлеген әнә шул юнәлештә дә үстерәләр. Кино иҗаты буенча калабызда тагын бер остахана узды. Ну и наконец-то все-таки пришло время, что пора мне наконец снять свой полнометражный фильм, хотя я уже и диплом защитил, все такое. Каракүз этно-модерн фестивале кысаларында быел беренче тапкыр кино фестивале да узган иде. Ялларда узган очрашуда фильм төшерү идеясеннән башлап сценарий язу, кино төшерергә акча табу кебек темалар кузгатылды. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә арт кино фестивале президенты Сергей Тютин кино индустриясе белән кызыксынучылар өчен остахана уздырды. Совет чорында сценарийларны прозада язган булсалар, 90нчы елларда Америка системасы дигән формада язылганнары гамәлгә керә. Моны эшли белдеңме син инде дөрес юлда. Моннан соң үз эшеңне төрле фонд фестивальләргә җибәрәсең, төшерү өчен акча көтеп аласы гына кала. Алга таба кино өчен артистлар табасың һәм хыялыңны тормышка ашырасың. Арт кино фестивале Россиядә 14нче тапкыр уздырылды һәм аның кысаларында сайлап алынган иң яхшы фильмнарны әлмәтләрдә күрү бәхетенә иреште. Прекрасно все с ними, прекрасно со мной, прекрасно все с ними. Прекрасно со мной, прекрасно все с вами. Прекрасно со мной. Сергей Тютин 14нче арт кино фестивалендә сайлап алынган кыскаметражлы фильмнарны үзе тәкъдим итте. Номинаций у нас 6. Это игровое кино до 10, до 20, до 30 минут, 3 разные. Фестивальдә 6 номинация, 10, 20, 30 минутка чаклы уен киносы, анимацион, эксперименталь һәм документаль фильмнар. Җиңүче киноларны ел дәвамында төрле шәһәрләрдә күрсәтәбез. Араларында минем махсус призны алганы да бар. Анысын илебездәге бердән-бер Азия Оскары алган режиссер төшергән. Это будет фильм «Без земли», выдающаяся картина, снятая единственным обладателем азиатского Оскара в нашей стране. 3 көн дәвамында әлмәтләр анимацион, эксперименталь һәм җиңүче фильмнарны карый алды. Кичә генә алдан күңел әзрәк әллә нишләп киткәндә инде күңелем ачылып, уйланып, төрле нәрсәләр уйга килеп, шуның белән киттек. Бүген тагын уйлыйбыз, впечатлениялар бик матурлар булыр дип уйлыйбыз. Һәрбер фильм үзенчәлекле бит инде. Но барысы да позитивный. Рәдифә Нугманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмә телекомпаниясе. Сәхнә, кино иҗаты моңа өстәп, рәсем сәнгате. Узган еллар әлмәтлеләр өчен вакыйгаларга бай булды. Каракүз фестиваленә ярып, Чупай авылында рәсем, көзге пейзаж ясау буенча 50 кешелек остахана узды. Чупай авылында рәсем сәнгате буенча остаханалар яңалык түгел. Авыл китапханәсе каршында моннан 5 ел элек уң-як ярымшарлы рәсем төшерү буенча түгәрәк эшли башлый. Китапханә мөдире Резида Әхмәтшина Гөлсөйрә ханым Арипова ярдәмендә әбиләр һәм бәбиләрне алар өчен яңа булган иҗат төре белән таныштыра башлый. Biz inanı boş urunda işləməyimiz. Çünki bizning indi 5 yıl boyuna şuşa kitapxana җирлегендә мастер-класслар үткәрәбез. Рәсем түгәрәге бар, арт клуб дип атыйбыз инде без аны. Менә шунда йөрүче пенсионер апаларыбыз да бик күп, укучы балаларыбыз да бик теләп йөриләр. Каракүз фестивале кысаларында узган 500 кешелек остахана белән илһамланган мәдәният йорты директоры Ралиф Галимов Резида ханымның мавыгыларын куәтләп зур остахана уздыру идеясенә теләктәшлекне Татнефть хәйрия фондында таба. Остахана уздыру өчен алар мольбертлар биреп тора. Бу мастер-классны үзебездә үткәрер өчен Аллаһка шөкер бездә үзебезнең художниклар бар. Чупай авыл китапханәсенең мөдире Резида Расих кызы Әхмәтшина бездә бик яхшы рәсем ясый. Шуңа күрә ул да бу уйны күтәрде.
Тәвәккәлләгән таш йоткандай халык вакыты килеп җиткәч, Чупайга рәсем ясар өчен тирәк авыллардан да халык җыелды. Роза Дәүләтшина авыл мәктәбе укытучысы рәсем белән түгәрәккә йөри башлаганнан бирле мавыгып китә. Күптән күршмәгән кешеләрне күрәсең. Ниндидер очрашу уже үзе бер кайчандыр булган хәлләрне искә төшерергә ярдәм итә. Гел генә очрашып торып булмый бит инде. Әмма мондай очрашулар булса бик әйбәт. Рәсем ясау нервларын тынычландыра. Ул кешедә үзен үзе табарга һәм яңа төрле тыныч, рәхәт халәт барлыкка китергә ярдәм итә. Шуңа күрә әлеге остаханәдән читтә кала алмадым. Бүген дә мин кулыма соңгы 5 елда тотып карамаган менә шундый кылкаләм алып, үземне сынап карыйс иттем. Миңа калса, әйбәт килеп чыга. Остаханә сәгать ярым дәвам итте, катнашучыларның һәркайсы үз нәтиҗәләреннән канәгать калды. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.